إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Әмма бәгъд, сәлам алейкум ва рахматуллахи тәгалә ва баракатуху, хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләрем, безне карап баручы, безнең белән бергә булучы һәрберегезгә дә Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Авыртмагыз, таза сау булыгыз, гаиләләрегездә тынычлык булсын, иминлек булсын. Дөньяда булган бу дөнья җәмәгать җәннәт түгел. Һәрберебез дә беләбез, бу дөньяда мәшәкатьләр була, проблемалар була, интригалар була, югалтулар була, кризислар була. Дөньяның вак-төяк мәшәкатьләренә игътибар итмәскә өйрәнергә кирәк. Куйган максатка Аллаһка тапшырып, тәвәккәл кылдыңмы, Аллаһка бер эш уйладыңмы, Аллаһка тәвәккәл кыл да шуңа бар икән. Шуңа күрә бу дөньяда сынау була, борчылмагыз, кайгырмагыз, һәрбер әйбер үтә. Нинди генә болытлы көн булмасын, көннәрдән бер көнне барыбер кояш чыга, болытлар тарала. Нинди генә каты бураннар булмасын, көннәрдән бер көнне буран басыла. Нинди генә каты давыллар булмасын, ул давыл да тына. Нинди генә каты дулкыннар кыяларга бәрмәсен, ул дулкыннар да көннәрдән бер көнне тынычлана. Күңелдә нинди генә борчулар булмасын, ул борчулар көннәрдән бер көнне тарала. Нинди генә авыр югалтулар булмасын, көннәрдән бер көнне аның артыннан шатлык килә. Кояш чыга. Шуңа күрә, җәмәгать, адәм баласының тормышта нәкъ шулай. Табигатькә карап, әйләнә-тирәгә карап күп кенә мисаллар, гыйбрәтләр без ала алабыз. Кайгырма. Шуңа күрә һәрбер әйбер Аллаһның рәхмәте белән бара. Кабул ит, тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгаләдән. Шул тәкъдирне кабул итүдән күңелгә тынычлык килә. Шулай булырга тиештер. Шулай кирәктер, бу хәерлеседер дигән фикер белән килешү күңелгә тынычлык бирә. Шуңа күрә иң беренче үземә әйтәм, иң соңыннан менә каршыма утыручы Инсаф хәзрәткә әйтәм, безне караучыларга әйтәм, белгән, белмәгән һәрберегезгә мөрәҗәгать итәм. Шушы видеоны таратыгыз. Тара, ислам динен таратуда сәбәпче булыгыз. Җиңел генә бүген изгелек кылырга мөмкин, җиңел генә бүген дәгъват эшләргә мөмкин. Без буннан файдаланырга тиеш. Менә шушы язмаларыбызны да инде безнең эшләвебезнең максаты динне тарату, диннең гүзәллеген күрсәтүдә. Менә бу биргән киңәшләр дә барыбыз да пәйгамбәребезнең хәдисеннән, сөннәттән, Коръәннән алынган теге обобщенно гомумиләштереп әйткән бу киңәшләр. Менә хәтерләсәгез, узган дәрестә без инде сихер турында, күз тию турында сөйләшә башлаган идек. Бүген менә шушы турында дәвам итеп, шуны бәлки төгәлләрбез. Бәлки иншалла киләсе дәрескә дә ул калыр. Җәмәгать, әгәр дә тарихка карасак, Коръәнгә карасак, тарих китапларына, битләренә күз салсак, без аңлаячакбыз, сихер, бозым, күз тию, беренчедән, ул хак әйбер. Чөнки Коръәндә аңа дәлил бар, хәдисләрдә аңа катгый дәлилләр бар. Бу инде теге монда икеләнергә урын юк, ул хак әйбер. Күп вакытта кеше моңа ышанмый, шул вакытка кадәр шушы әйбер белән үзе очрашмыйча. Бу әйбер белән мин үзем дә очраштым. Бүген әле менә Инстаграмга бүген хат язучы булды бер кыз инде ситуацияне тасвирлап яза, бик шундый мәсьәлә авыр. Чыннан да менә бу бүген бик киң таралган. Әгәр дә инде без тарихка күз алсак, Сөләйман галәйһиссәлам вакытында сихерчелекнең чәчәк аткан вакыты була. Шушы вакытта бик каты сихер көчәеп китә. Китаплар языла, җеннәр, чөнки җеннәр белән Сөләйман галәйһиссәлам идара итә, аларга әмер бирә ала. Алар кеше күзләренә күренә торган вакыт була. Ул менә шушы вакытта сихернең, әйтик инде, Бәлки башлангычы дип тә әйтсәң дөрес булыр, бик каты көчәеп киткән вакыты була Сөләйман галәйһиссәлам вакытында. Җәмәгать белегез, бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан адәм балаларына биргән сынау. Нишләрләр икән, кулланырлармы икән, юкмы икән дип, бу сынау. Һәм бу сынауны дөрес үтәр өчен бу әйбергә килмәскә кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә сынавын бирә дә, шушы сынауның сынау икәнен әйтә. Һәм шушы сынауны ничек чыгу икәнен әйтә. Без күп бик күп тапкыр мисал китергән бар. Әгәр дә укытучы беренче класс балаларына кереп, өченче класс материалын сораса, бу гаделсезлек булыр иде. Һәм балалар аңа җавап бирә алмыйлар. Ләкин укытучы һәм Аллаһ Тәгалә безгә үзе биргәнне, үзе өйрәткәнне генә бездән сорый. Һәм бу сихерчелек, бозымчылык, күрәзәчелек, башка төрле әйберләр Ул җәмәгать безгә сынау. Шуңа күрә без бу сынау белән алданырга тиеш түгел. Менә адәм баласының тәне бар, без беләбез. Менә ул безнең тәнебез, җәсәдебез. Адәм баласының акылы бар. Аны күрмибез, ләкин аның эшчәнлеген нәтиҗәсендә барлыкка килгән әйберләрне күрәбез. Бар җәмәгать җан. Менә адәм баласының әгәр дә тәне авыртса, сызланса, аның бар күрсәткечләре. Әгәр дә адәм баласының акылы зәгыйфь булса, аның да бар күрсәткечләре, признаклары. Әгәр дә адәм баласының җаны авыру булса, яисә ул үзен белештермәсә, яисә гади көнкүреш тормышы белән яшәп яткан вакытта ул үзендә кисәк кенә үзгәрешләр күреп, кисәк кенә авырта башлап, хастаханәгә, табиблар янына барып тикшеренүләр үткәннән соң бернинди дә тайпылышлар табылмаса, менә шушы организмда тормышта килеп чыккан авыртуларның сихер яисә бозым күз тию нәтиҗәсендә булырга мөмкин дигән нәтиҗә ясарга урын бар. Ягъни кабатлап әйтәм, кеше яшәп килде, яшәп ятты һәм кисәк кенә 160-360 градуска үзгәреш барлыкка килде. Кешедә җанында тынычлык таба алмый, куллары төште, бер нәрсә эшлисе килми, гәм калмады, йокы килә, арганлык, талчыкканлык, җылыйсы килү, Э, үз-үзенә кул салырга теләү, менә шушындый гайре табигый хәлләр, җәмәгать уйланыгыз. Гадәти вакытта, гадәти хәлдә кеше ул уяу, чөнки гадәти э, табигый яктан Аллаһ Тәгалә безгә салган Коръәни Кәрим Гыймран сүрәсе 14 аят хатын-кызларга булган, балаларга булган, байлыкка булган, э, үсемлекләргә булган, хайваннарга булган һәм средства передвижения шушы әйберләргә салган безгә Аллаһ Тәгалә мәхәббәт разукрашена ди. Һәм кеше табигый хәлдән шуларга омтыла. Ә көннәрдән бер көнне бу кешенең бер нәрсә эшлисе килми. То есть гайре табигый хәл, неестественным образом начал человек себя вести. Үзенә кешегә гадәти гадәти булмаган Э, рәвештә үзен тота башлады, яши башлады. Менә монда урын бар уйланырга. Бардың, авитаминоз түгел микән, башкасы түгел микән? Ягъни табиб иң беренче барабыз табиб табибларга, дога кылып Аллаһка тапшырып, бу турыда безнең Инстаграмда язма булган иде кичә һәм бүген. Э, барабыз табибка дога кылып, бөтен җирне тикшердек, бернинди тайпылыш табылмады. Менә монда урын бар уйланырга, бу кешегә күз тимәде микән? Сихер юк микән? Җәмәгать әйтәм, күз тиергә мөмкин. Әгәр дә күз тию турында сөйләсәк, күз тиергә мөмкин, күз күп вакытта тия хөсетле кешенеке. Һәм гәрчә кеше үзе теләмәстән дә күз тидерергә мөмкин кешегә. Үзе теләмичә дә. Мөмкин махсус рәвештә артык сокланып торып, Пәйгамбәребезнең хәдисе бар, Субханалла, мәшә Алла дип карау кирәк, шушы сүзләр күз тиюдән киртә булып торалар. Балага караганда, киемгә караганда, машинага караганда, йортка караганда, телефонына караганда, гәүдәсенә караганда, сакалына карап, төс кыяфәтенә карап, әгәр дә кеше үзендә булмаганны башка кешедә күреп, хөсетләнеп карый икән, менә бу зур менә бу вакытта зур процент вероятность белән дип әйтәбез, күз тиергә мөмкин. Шуңа күрә белеп һәм белмичә күз тидерергә мөмкин адәм баласы. Сөннәттән без беләбез. Әгәр дә без э, гаять шаять беләбез икән, шушы кеше күз тидергәнен, э, шушы кешенең күз тидергәнен, бу кешедән без сорыйбыз тәһарәт алуын, җәмәгать тәһарәт алуын. Тәһарәтнең фарызлары бар. Кулны җуу терсәккә кадәр, битне җуу, мәсех кылу, аякны юу. Шушы кешенең тәһарәт алган суы белән ул алдан алдан юынырга мөмкин. Тәне пычрак булса, Игътибар итегез. Җуына һәм тәһарәт ала да, ул тәһарәт алган кешенең суын күз тигән кешенең баш артыннан коялар. Һәм шуның бу сөннәттә бар хәдистә, һәм шушының белән кешенең күз тиюе китә иншалла Алла рәхмәте белән. Моннан да куркынычы бар җәмәгать сихер. Әйткәнемчә, сихер элек-электән килгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм җәмәгать әйтә күз тию ди. Дөяне Казанга кешене ләхеткә кертергә мөмкин ди. Сахих хәдис. Ягъни дөя авыр дөя дигән сүз сыерда, үгездә, любой хайванда әйтергә мөмкин. Инде гарәпләрдә дөя булгач, пәйгамбәр әйткән дөя дип. Дөяне Казанга, ягъни күз тия, хайван авырып китә, чалалар да пешерә башлыйлар. Ә кешене ләхеткә ди, то есть күз тиеп кеше шуның кадәр каты чирләргә мөмкин. Ул авыртып китә һәм шушы авырту нәтиҗәсендә үлеп китә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер икенче сахих хәдисендә әйткән, кыямәт көне алдыннан үлемнәрнең игътибар итегез, җәмәгать, бүген никадәр күп. Үлемнәрнең күбесе күз тиюдән булыр дигән. Бу бит пәйгамбәребезнең әйткән сүзе. Кыямәт көне алдыннан үлемнәрнең күбесе күз тиюдән булыр. От сглаза. Поистине признаком судного дня будет являться то, что перед судным днем множество смертей будут из-за сглаза дигән, күз тиюдән дигән, сглазили. Шуңа күрә бу хак, бу бар, сөннәттә бу бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне көннәрдән бер көне сихерчеле, сихер, бер сихерче сихерли, аның тараган, чәч тараган тарагыннан чәчне алып, төеннәр ясап, кое төбенә таш астына куйган була. Бүгенге көндә җәмәгать менә шушы Сөләйман алейһиссәлам вакытында сихер китабы языла. Һәм шушы сихер китабыннан бик менә бу безнең теге мусхаф Коръәннән әйтәбез бит, единый бер инзикле булган, шуннан калган Госман вакытында Коръәннәр бастырылган дип. Шуның кебек, шул Сөләйман вакытында язылган сихер китабыннан күп китаплар языла. Бүген переходларда, махсус, хәтта библиотекаларда, махсус урыннарда сихер китабын табырга була, җәмәгать. Бу кешенең җаны белән, акыллары белән тәэсир итә торган көч ул бар, ул, ул хакыйкый көч. Бар ул бүгенге көндә нинди генә целительләр, маклар, проницательләр, прорицательләр, пророчество белән нәрсә белән генә шөгыльләнми, җәмәгать. Бозым салу киемнән, кешенең предметларыннан, фотографияләреннән бик күп таралган. Пәйгамбәребезне сихерлиләр. Менә бу Коръәни Кәримнең Фәләх һәм Нәс сүрәләре шушы сихергә бәйле рәвештә иңгән була. Шуңа күрә сихер дә хак. Шуңа күрә менә кеше үзгәреп китте икән кинәт кенә, мөмкин, җәмәгать, ихтимал, бу кешедә сихер булуы. Нишләргә соң бу очракта? Әлбәттә, җәмәгать, без аңларга тиеш, менә бу төр авыртулар, ул авырту махсус Коръән аятләре белән генә шифаланыла. Аллаһ Тәгалә шушы да шушы авыртуга шифасын Коръәндә иңдергән. Без беләбез, күп вакытта кешеләр үзендә ниндидер авыр хәл күргәч, сихер бозым күргәч, әллә нинди әби-чәбиләргә, әллә нинди билгесез кешеләргә йөри башлыйлар. Дөрес түгел. Бар аларның төрлесе, әлбәттә. Мин җәмәгать шунда ук әйтәм сезгә. Әгәр дә сезнең каршыгызда утырган апамы, әбиме яулык бәйләгән икән, әгузу билләһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим дип башлаган икән, Ясин сүрәсе укып куерга мөмкин, Фәләк, Нәс сүрәләре шул ук вакытта кая бирегез әле бу кешенең карточкасын дип карточка сорап ала икән, бетте, борыл да чык та кит. Ә хоть целый Коръәнне укып чыксын, предмет сорый икән, бу кешенең шәхси әйберләрен сорый икән, карточкалар сорый икән, бу кеше җәмәгать дөрес гамәл белән гамәл кылмый, дөрес түгел. Алай булырга тиеш түгел. Күз тигән вакытта барасыз хәзрәтләргә, имамнарга, Коръән хафизларга, Коръән укый белгән, сөннәт һәм Коръән намазлы, гыйбадәтле кешеләргә барасыз. Фатиха сүрәсе укыла гадәттә, Бәкара сүрәсенең башы укыла, Бәкара сүрәсеннән махсус аятләре укыла. Аның ахыры укыла, Гыймран сүрәсенең башы укыла, Хәшр сүрәсе укыла, Фәләк, Нәс укыла, махсус догалар укылып өшкерелә кеше. Ул 2 сәгатьлек аның рукые махсус лечебный Коръәннән сайлап, галимнәр тарафыннан сайлап алынган аятләрдән торган догасы бар аның җәмәгать. Һәм әгәр дә шушы доганы укыган вакытта, менә сез аны үзегез дә эшли аласыз. Әгәр дә үзегездә үзгәрешләр сиздегез икән, авырлык, хәлсезлек, башка төрле әйберләр сизәсез икән, кушып куясыз шушы, мөмкин менә иң гадие, телефоннан, компьютердан кушып куясыз, күзләрегезне йомасыз, үзегезгә матур әйбер күз алдына китерәсез, океанмы анда, ниме, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенме, табигатьнеме, якын үзегезнең күңелегезне нечкәртә торган яхшы әйберләр турында уйлыйсыз, күзләрегезне йомдыгыз, уйлыйсыз, шушы Коръәнне тыңлыйсыз, шушы вакытта башыгыз әйләнә, косасыгыз килә, күңелегез булгана, температурагыз күтәрелә, чыгып китәсегез килә, кай җирегездер бик каты кычыта, әчетә башлый, йөрәгегез тибә башлый, тахикардия, то есть на ровном месте йөрәкне еш тибү тахикардия дип атала медицинада. Хәтта тахикардия, сулышның буылуын, буылуын сизәсез икән, яисә елыйсыгыз килә, елый башлыйсыз икән, менә бу вакытта зур ихтимал белән әйтергә мөмкин, сездә күз тию яисә сихер бозым бар. Моны сезгә төгәлрәк шушы өшкерү белән шөгыльләнгән, сихерме бу, бозыммы бу, җен кергәнме сезгә, Моны җәмәгать сезгә төгәлрәк шуның белән шөгыльләнгән кеше әйтә. Шуңа күрә бармагыз күрәзәчеләр янына. Чөнки сез әйтә да, ул сиңа ярдәм итте, ләкин уйлап карагыз. Син кердең, сиңа ярдәм итте, ләкин син чыгып китүгә, сез чыгып китүгә, шушы кеше үк башка кешеләргә җәмәгать бозым сала, сихер сала. Менә бу урында безнең инде вакытыбыз чикләнеп киләдер. Бу урында кыскача гына бер булган хәлне әйтеп китәм. Мин бу хәлдә җәмәгать бер дөрес булган бер э, журналдан укыдым. Бу дөрес информация, сахих булган хәл. Бер бер кибетче апа яза. Минем авылда бер эшли бер авылда. Шушы авылга, шушы кибетче исеменнән мин сөйлә, минем ди, э, минем ди, э, кибетемә ди, бер әби килеп йөри, бер апа килеп йөри ди. Һәм шушы апа белән ди, без инде кибетче белән бит инде сатып алучы гадәттә сөйләшәләр, сөйләшеп киттек ди. Һәм бу әби ди үзенең тарихын сөйләп китте. Бу әби әйтә ди, мин э, бик зур сихерчеләр нәселеннән. Минем әбием шөгыльләнгән, әнием шөгыльләнгән. Һәм әбием ди вафат булган вакытта махсус анда нинди ритуаллар белән сөйләгән инде аны. Миңа ди үзенең дарын калдырып киткән ди шушы ди, күрәзәчелекне калдырып киткән. Мин ди бер кая бер нәрсә укымадым, нитмәдем, йөрмәдем, махсус теләмәдем ди. Ләкин миндә шундый сәләт ачылды, ди, мин киләчәкне күрә башладым, ди, кешеләр мине, ди, кайда гына йөртмәделәр, Татарстан, Россиянең нинди генә шәһәрендә булмадым мин, ди, мине белеп алалар, ди, кешеләр, ди, киләләр, ди, бик күп йөрдем, ди, бозымнар да салдым, ди, үзе әйтә шушы бу апага, кибетче апага сөйләп тора шушы әби, бозымнар да салдым, ди, кешеләрне дә боздым, ди, то есть сөйли инде. Мин ди тәннәремә ди кос тәннәре чыгып, теге мурашкалар чыгып тыңлап торам әбине ди, тын да алмыйча ди, бу сөйли шул хәтле ди. Һәм көннәрдән бер көнне минем тарихымда ди шундый хәл булды. Минем яңа килде бер хатын ди. Кулында фотография карточкасы бар ди. Һәм әйтә, әби, җаным, менә бу минем ирем, менә бу аның сөяркәсе. Шушы хатын ирем белән минем арама керергә тели, бозарга тели. Шуңа бер бозым сал әле үлемгә дип, миңа ди зур акча суммада акчалар түләп чыгып китте ди. Мин ди карточканы алдым, бозым салдым, үлемгә дип бозым салдым ди шушы әби сөйли. Үлемгә дип бозым салдым. Һәм акчасын алып ниттем. Эшемне төгәлләдем ди. Ләкин шушы әби әйтә, игътибар итегез, бозым салган Бозым белән җибәргән җеннәрем, ди, шушы сихерче әбиң әйтә, миңа кире әйләнеп кайттылар, ди. Әйтәләр, беренчедән нәрсә булып чыга? Бу килгән хатын, бу ирнең хатыны түгел, сөяркәсе булып чыга, ә күрсәткән фотография хатыны булып чыга. Сөяркә ир белән хатынны бозарга килгән булып чыга. Бу әби моны белми. Һәм плюс теге хатын дингә баскан була, намазлы. Җеннәр кайтып миңа әйттеләр, ди, шушы әбиең сөйли. Хәзер син безне җибәрдең шундый кешеләр янына, шундый кеше янына без ул хатынга сихер сала, бозым сала алмыйбыз. Ул намазлы динне, ул сак астында, без аны эшли алмыйбыз. Я бозымыңны башка кешегә сал, я үзеңә кертәбез дип әйттеләр җеннәр ди. Мин ди нишләргә белмәдем. Вакыт бик әз иде. Җеннәр үземнең үлемгә салган бозымны үземә керттеләр, ди. Җәмәгать, ун дими, 15 ел үземнең бозымым белән үзем көрәштем, ди. Сихерчеләр, минем кебек үк сихерчеләргә бардым. Шушы эшләгән акчаларым 2-3 мәртәбә күбрәк чыгып китте. Үлемнән чак-чак-чак калгач, бу эштән туктадым, ди. Шуңа күрә сезгә файда биргән кеше икенче көнгә, икенче кешегә бик зур зыян салырга мөмкин. Бу бик әйбер хәтәр, бу көферлеккә чыгара торган, бу зур харам, бозык эш. Бармагыз, йөрмәгез, эшләмәгез. Үзегезнең тормышыгызга бәла алмагыз. Тәкъдир Аллаһ каршында, тәкъдир Аллаһның кодрәтендә, ул гына безнең тәкъдирләребезне яза. Каләм язылган, ул кипкән, аны бер нишләтеп булмый. Бәрәкәтен генә арттырып булырга мөмкин, ди галимнәр әйтәләр. Шуңа күрә бик зур сезгә бар үтенечем, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен кабул итегез. Догада булыгыз, гыйбадәтле, обязательно җәмәгать тәһарәтле булыгыз, теләсә кемнән теләсә нинди ризык алмагыз. Кунакка чакырганда менә әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, субханалла дип сөйләшегез, кешегә мактаган вакытта үзегезнең әйберләрегезне. Һәм һәрвакытта госелле йөрегез. Тәһарәтле йөрсәгез, госелле йөрсәгез, догалы булсагыз, иншалла, Аллаһ Тәгалә чөнки Бәкара сүрәсендә үзе әйтә, беркем беркемгә зыян китерә алмый, әгәр дә мин теләмәсәм. Менә шул вакытта безгә бозым да тимәс, сихер дә тимәс. Мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, я Раббым Аллаһ Тәгалә, безне бозымнардан, сихерләрдән, кешеләрдән, җиннәрдән, дошманнарыбыздан, көнче һәм Э, хөсетле кешеләрнең зыян вә зарарыннан сакласаң иде. Я Раббым, Аллаһ Тәгалә малларыбызга бәрәкәт бирсәң иде. Я Раббым, Аллаһ Тәгалә күңелләребезгә тынычлык, тәннәребезгә сихәт бирсәң иде. Я Раббым, Аллаһ Тәгалә гаиләләребезгә тынычлык, иминлек, бәрәкәт, бәхет, сәгадәт, хәерле, бәрәкәтле, мул тормышлар насыйп әйлә. Рәхмәтеңнән аерма, шушы дөньяда да, ахирәттә дә бөек мәртәбә дәрәҗә бир. Я Раббым, бозык, фәхеш, харам гамәлләрдән, ризыклардан безне ерак кыл. Аларны бездән ерак кыл. Үзеңнең гыйбадәтләреңне үтәгәндә җиңеллекне насыйп әйлә. Намазларыбызны, догаларыбызны, зикерләребезне кабул кыл. Кыямәт көнендә безнең гамәлләребезне йөзләребезгә орма. Шушы дөньяда вакытта үзебезне үзебезнең нәфсебезгә тапшырма, калдырма, рәхмәтеңнән аерма, Коръән һәм сөннәт юлыннан безне чыгарма. Һәрберегез дә Аллаһның рәхмәтендә, саклавында, яклавында булыгыз. Киләсе очрашуларда Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху.